Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ! Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Бу мәсьәлә буенча, ничек дип әйтим, килеп кешегә бәйләнеп, әйдә, ураза тот, все, менә кирәк ул дип кенә булмый. Әгәр дә кеше әле хәзерге вакытта ураза тотмый, анда асылы, нигезе икенчедә булырга тиеш. Иң әүвәл Аллаһка ышану, Аллаһны ярату. Ни, ни дәрәҗәдә ихласлыгыбыз үскән. Ихласлыгыбыз көчле булса, димәк, уразаны да җиңел, җиңел тотарга, кеше аны рәхәтләнеп тота. Әгәр дә ихласлык җитеп бетми, кеше үзенә сәбәпләр таба башлый. Минем болайрак, минем тегеләйрәк, әле миңа бер врач диде, әле миңа тегесе әйтте. Ярар, ди, кеше чыннан да авырса. Ә сез әйткәндәй, сәламәт кеше булса, монда Компле эшләргә кирәк. Ни өчен, ни сәбәп, нигә тотмыйсың син, нинди авырлык күрәсең син анарда, дип аның белән сөйләшергә кирәк, аралашырга кирәк. Һәм мәчеткә чакырып, бүгенге көндә күпчелек мәчетләрдә зур ифтарлар уза. Бәлки ул кешене мин чакырыр идем шушы ифтарларда халык белән бергә шул ук яшь кеше булса, ул яшьләрне күрә, олы кеше булса, ул карый әле, монда олылар да килә икән, бөтен алар да тота ала икән дип, бергәләшеп җәмәгатьтә булганда тоту да җиңелрәк, ул уразага кереп китәргә дә җиңелрәк. Менә шулайрак. Ну, ул гөнаһлы кеше дип санала инде. Һәм ислам дине биш нигездән тора бит. Аның берсесе ураза тоту. Ул кызганыч, әлбәттә, кеше мөмкинчелек кадәр ул күп тә түгел бит. Бишәү генә. Әйе, кулда да ун, ун бармак бит инде. Шуның бишесе генә бит инде Аллаһ Тәгалә әйткән, шушы фарыз әйберләрне үтәгез инде дип. Име, кызганыч, кызганыч ул мәсьәлә, кеше ураза тотмыйча китсә, гөнаһлы дип санала. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип, иншаллаһ, саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!